Район олы хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча, урып җыю эшләре бүгенге көнгә барлык мәйданның 76%-ында төгәлләнгән. Bizim бүгінгі күнде 39 мың гектарда урып җыю эшләре төгәлләнде. Бу инде барлык мәйданның 76% дигән сүз инде. Уртача инде безнең гектар береме бүгенге көндә 25 центнер тәшкил итә бөртекләр культурасында инде. Хәзер инде атна 10 көн эчендә бетерерләр дип торабыз бөртекләр культурасын инде. Аграрийлар арасында урып җыю эшләрен төгәлләүче хуҗалыклар да бар. Ул Исламов фермер хуҗалыгы. Хуҗалык җитәкчесе Илгиз Исламов яңа уңыштан пешерелгән беренче икмәкне район башлыгы Альберт Хуҗинга алып килде. Вакытында чәчтек, ерте чәчтек тә, аннан соң инде менә бу кыраулар булганда, кыраулар бик эләктермәде, но әземе күп зыяны булгандыр. Шуңа күрә безнең ипиләр тиз җитеште. Кеше азимайга керешкәнче, без уже керешкәнек язгы булайга. Мин үзем менә бу елгы результат белән доволен. Теге күбрәк алсаң, ишәрә хәтерәк булайын ул, но булганнан шөкер дисең дә, киләсе елга әзерләнәбез, менә киләсе ел уңышка. Район башлыгы Альберт Хуҗин Исламовларны беренче булып урып җыю эшләрен төгәлләүләре белән тәбрик итте. Тырыш хезмәтләре өчен район башлыгының Күмәч 2024 номинациясында җиңүче дипломын тапшырды. Без инде алдын беренче районнар булып башлаган керешкән уборкага инде бәхетебез бар дип әйтик. Агрофирмаларның техник яктан көчләре бик әйбәт, шуңа күрә бу менә зур яңгырлар килгәнче без инде уҗымнарны бөтенсен җыеп алдык. Югалтулар булды инде урожай кимәде башланганда караганда, но шулай да инде хәзер булган җыеп алырга кирәк. Хәзер чәчү бара, көзгә чәчү. Без инде уйлыйбыз, бер атна эчендә чәчүләрне дә тәмамларбыз дип. Намус агрофирмасы бөртеклеләр җыю белән бергә татлы тамыр алуны да башлап җибәрде. Агрофирма районда шикәр чөгендере үстерүче бердәнбер хуҗалык. Һава торышының да бу көннәрдә коры һәм кояшлы торуы татлы тамыр җыю эшен уңышлы дәвам итәргә тулы мөмкинлек бирә. Шикәр чөгендере безнең агрофирмада, Намус агрофирмасында 2113 гектарда чәчелде. Хәзер вакытта шуны уборкасы башланды. Казыйбыз 21 августның. Хәзер вакытта алынган 500 гектар, 1600 гектар аласы бар әле. Гектар биреме 320 центнер. Уртача бара. Көн дәвамында заводка 40-50 машина озатыла. Һәрбер машинага 25-27 тонна татлы тамыр төялә. Бүгенге көндә һәр гектардан 320-430 центнер уңыш җыя намуслылар. Механизаторлар бер сменада эшлиләр. Эш көне иртәнге 6-да башланып, кичке 6-га кадәр дәвам итә. Бүген агрофирманың уңган егетләре киләсе ел уңышына нигез салу белән дә шөгыльләнәләр. Агрофирмада көзгү чәчү эшләре дә төгәлләнеп килә. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.